Эфирда яңалыклары вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез. Бүгінгі шығарылышның төп темалары. Ок елгасында фажиға. Азнакай районында балыкчы югалган. Кичке сәгать 11:30-да хәбәр булды. Бер балыкчы суга батты дип. Шул көннән инде без менә ЕДДС, МЧС берлектә эшләр эшләнде. Яңарыш чыганагы. Илхавай авылы чишмәсе төзекләндерелде. Барлык авылдашларыма, туганнарыма, шул эшне башкарып чыккан эшчеләргә зур рәхмәтемне җиткерәм. Юл куркынычсызлыгы. Әлмәттә җәяүлеләр катнашында булган аварияләрнең саны үскән. Преимущественно наезды на пешеходов приходятся на темное время суток. И в большинстве случаев это пешеходы, не имеющие световозвращающих элементов. Азнакай районының Урсай авылы янәшәсендә Ок елгасында суга баткан 33 яшьлек иратны эзлиләр. Беренчел мәгълүматларга караганда, суга батучы Бөгелмә шәһәреннән дуслары белән бергә балык тотарга килгән һәм кыенырга булган. Ләкин салкын суда кыену төзәтеп булмаслык хәл китереп чыгарасын куйламаган күрәсең. Вакыйга булган урында безнең төшерү төркемендә булып кайтты. 18 октябрь көнне безнең авылга балык тотарга Бөгелмә шәһәреннән группа белән килеп, кичке сәгать 11:30-да хәбәр булды. Бер балыкчы суга батты дип. Шул көннән инде без менә ЕДДС, МЧС берлектә эшләр эшләнде. Кичә инде кичке сәгать 4-кә хәтле эзләү эшләре булды. Результаты юк. Менә бүген шул ук эшне дәвам итәбез. Хәбәр ишетелгәннән соң ук төбәктә зур эзләү операциясе башланган. Татарстан Республикасының эзләү-коткару хезмәте хезмәткәрләре Ок елгасы буйлап эзләү эшен алып бара. Аларга Әлмәт һәм Лениногорскидан килгән коткаручылар, шулай ук үз кимәләрен алып чыккан авыл халкы ярдәм итә. Авыл халкы белән инде эшләр эшләнде. Менә безнең авылда үзләрендә, үз хуҗалыгында булган кимәләр белән моторный лодка, надувной лодка, шулар белән Урсай җегетләре чыгып, яркырларын карап чыктылар. Салкын су коенуның ни дәрәҗәдә куркыныч икәнлеген истә тотарга кирәк. Соңгы көннәрдә суның температурасы 6-8 градусны тәшкил итә. Мондый шартларда кеше организмына зур стресс була, көзән җыеру килеп чыга. Бу хәлдә кеше үз-үзен тоту сәләтен югалта, паникага бирелә һәм кызганычка каршы бата. Коткаручылар һәм авыл халкы югалган кешене эзләүне дәвам итә. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә төзекләндерү эшләре дәвам итә. Шул арада гына Герцен урамындагы җәяүлеләр зонасын төзекләндерү төгәлләнде. Шулай итеп, 34-2 номерлы йорттан Аркага кадәр участок үзгәрде. Яңартылган территориядә брусчаткадан җәяүлеләр юлы салынган. Халыкка уңайлы булсын өчен яңа эскәмияләр һәм урыннар куелган. Территорияны үзгәртеп кыруның соңгы этабы яшелләндерү булды. Бүген җәяүлеләр зонасы буйлап Миләш, Спирея, Коен, Гортензия һәм Куы күсентәләре утыртылды. Үзара салым программасы исә Кылшарип авылында су белән тәкъмин итү проблемасын хәл итәргә ярдәм иткән. Бу хакта район администрациясе рәсми порталы хәбәр итә. Үзара салым программасы кысаларында Ибрахимов урамында су белән тәкъмин итү системасы модернизацияләнгән, бу су сыйфаты белән бәйле күптәнге проблеманы хәл итәргә мөмкинлек биргән диелә хәбәрдә. Программа барышында җыелган акчалар тузган трубаларны яңаларына алыштыруга тотыла. Әлегә кадәр Кылшарипта су җитмәү турында безнең иҗат төркеменә еш мөрәҗәгать итәләр иде. Бу мәсьәләнең хәл ителә башлавына без дә шатбыз.
Елхауайда ауыл хасил булганнан бирле торак пунктының иҗтимагый тормышы үзәге булган уникаль табигый объект яңартылган Кизләү чишмәсен кулланышка тапшырдылар. Чишмәне төзәтү эшләре Татнефть компаниясе бәйгесе кысаларында бүлеп бирелгән грантка башкарылган. Новь социомәдәни проектлаштыру бюросы проекты гамәлгә ашырылды. Елхауай халкы Кизләү чишмәсен реконструкцияле уңайыннан бәйрәм оештырырга булган. Моның өчен читтә яшәүче авылдашларын, күршеләрен чакырганнар. Елхауай халкы шатлыгын уртаклашырга шәһәрдән дә кунаклар килде. Кадим Әлмәт этно-музыкаль коллективы җырлар башкарды. Әлмәт районы башлыгы урынбасары Роза Филатунова төзүчеләргә һәм меценатларга рәхмәт хатлары тапшырды. Уникаль табигый һәм мәдәни объектны торгызу идеясе Елхауай башлыгы Алмаз Хәсәншев һәм район советы депутаты Азат Лотфуллинники. Соңгысы билгеләп үткәнчә, Татнефть компаниясе чишмәләрне төзекләндерү буенча масштаблы проектны 1990 еллардан ук башлаган. Шуннан бирле йөзләрчә чишмә төзекләндерелгән. Бүген моны без тантаналы рәвештә дуслар белән, авылдашлар белән, туганнар белән ул чишмәне ачу бәхетенә ирештек. Барлык авылдашларыма, туганнарыма, шул эшне башкарып чыккан эшчеләргә зур рәхмәтемне җиткерәм. Елхауай авылындагы Кизләү чишмәсенең тарихы рәсми рәвештә нәкъ менә авылга нигез салынганнан бирле башлана. Биредәге су әле үзенең шифасы белән дә данлыклы. Шуңа күрә аны биредә яраталар һәм бу үзгәрешләргә әлбәттә инде бик шатланып рәхмәт әйтәләр. Мин лично үзем монда тудым, монда үстем. Менә минем йортым, туган йортым. Бала чагы шунда узды. Мондагы бик тау бар иде. Кыш көне шул таулардан шуып, башларына тишеп, аякларны нәрсә тишеп йөргәндә бик киңелле бала чагы узды. Бик матур иде. Ул вакытта да монда Кизләү без генә түгел, бөтен авыл монда суга йөриләр иде. Тирәк күрше авыллардан да йөриләр иде. Хәзер бит инде күргәнебезчә нинди матур ясап төзеделәр, төзекләндерделәр. Мондый матурлык күргән юк иде әле. Рәхмәт Алмазга, үзебезнең сельсовет председателенә. Biz bik şat. Biz әлегә кадәр дә моннан сүчтек. Бүген дә чәбез, киләчәктә дә моннан чәчәкбез. Әти-әниләребез, әби бабайлары шул чишмәдән, Кизләү чишмәсеннән суны эчеп эчтеләр һәм бик тәмле, менә любой салкында печәннән нидән кайтабыз бит инде. Шуннан килеп ятып дияргә су эчәбез чишмәне. Ул салкын тигерме, милли чепне дияргә. Ят кешеләргә ул ничектер инде исле шундый. Biz бит инде яшьтән үк монда менә Кәүсәр әйтмеши таулар ниләр бар и монда шуып, уйнап, малайлар, кызлар дияргә, кая килешеп, сугышып дигән кебек үстек инде. Бу чишмәне төзекләндерү бик дөрес эш, бик яхшы, бик дөрес эш. Кизләү чишмәсен җирле халык авылның йөрәге дип атый. Биредә туйдан соң кәләшләрне сынаганнар, юла бәйрәмнәр узган, чишмә суы изге саналган һәм авырулардан ярдәм иткән. Проект авторлары моны төзекләндерүдә дә исәпкә алып эшләде. Тут главная мысль как раз, что пространство все-таки это фонд для людей. То есть люди на самом деле намного важнее самого благоустройства и пространства. То есть все очень достаточно просто, тут нет каких-то особенных каких-то там маневров в целом. То есть самое главное это люди, а пространство это все-таки вторичное. Поэтому я своим пространством все-таки хочу, чтобы люди развивались, люди общались. Проектны төзекләндерүдә пресс-композит, табигый таш һәм агач кулланылган. Мондый сайлау тотрыклылык принципларына һәм авылда яңа типтагы иҗтимагый тирәлек булдыруга омтылуга бәйле. Ул үзендә тарихны, урын мәдәниятен һәм заманча функциональлекне берләштерә. Елхауайдагы чишмәне төзекләндерү авылны үстерү программасының бер өлеше. Кураторлар әйтүенчә, рекреацион зоналар, мәдәни тарихи маршрутлар һәм туризм өчен инфраструктураларны үз эченә алган бөтен территорияның планы эшләнгән. Очрашуны дәвам иттереп, клуб бинасында шушы планнар белән дә уртаклаштылар. Чара мәдәният йөртүчеләре концерт программасы һәм фикердәшләрнең чәй эчүе белән тәмамланды. Рәдифә Нигъманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөтен республика күләмендә җәяүлеләр катнашындагы юл транспорт һәлакәтләре саны арта. Чөнки көз юлларда куркыныч арту вакыты. Көн кыскару, томан һәм яңгырлар белән күренү начарая һәм җәяүлеләр төнлә машина йөртүчеләр өчен күренми диярлек. Әлбәттә дә җәяүлеләр катнашында булган аварияләрнең саны үскән.
Машина йөртүчеләргә дә, җәяүлеләргә дә аеруча сак булыр чор җитте. Моны һәркем аңларга тиеш. Капкара кием киеп, ике ягына карамыйча юлны узучы җәяүлеләр дә, тизлекне арттырып чабучы машина йөртүчеләр дә, ди госавтоинспекция хезмәткәрләре. Шулай караңгы кием, яктыртучы элементлар булмау, начар һава торышы һәм юлларның яктыртылмаган өлешләре. Әлеге шартлар авариялар китереп чыгара. Статистика шул хакта сөйли. За 9 месяцев текущего года... Агымдагы елның 9 айында җәяүлеләр катнашында юл транспорт һәлакәтләреннән 39 кеше үлгән. Күпчелек очракта яктылык кайтаручы элементлары булмаган җәяүлеләр зыян күрә. Мондый һәлакәтләрдә 21 кеше үлә. Преимущественно наезды на пешеходов приходятся на темное время суток. И в большинстве случаев это пешеходы, не имеющие световозвращающих элементов. В таких происшествиях погиб 21 человек. Бүген 21 мәктәпнең 4-нче сыйныф укучылары шундый акцияда катнаштылар. Алар үз күзләре белән җәяүлеләрне бүген карап тордылар. Кайсы дөрес үтә юлны, кайсы дөрес түгел. Шулай ук самокатта үтүчеләрне дә алар карап тордылар. Үзләренә шундый тәҗрибә алдылар. Кулларында мәгълүмати язулар һәм яктырту элементлары белән коралланган егетләр һәм кызлар төрле яшьтәге җәяүлеләр белән аралаша алды. Араларында өлкән яшьтәгеләр дә, урта яшьтәге кешеләр дә, яшүсмерләр һәм балалар да бар иде. У большинства нету... Күпчелек кешеләрдә яктылык кайтаручы элементлар юк, ә кайберәүләр телефонга карый һәм музыкага юнәлә. Игътибар югала шунда ук. Ләкин без моны төзәттек һәм аларга булай ярамаганын әйттек. Но это мы исправили и сказали то, что так неправильно. Яшь инспекторларның игътибарын электр самокатында юлны үтүче егет җәлеп итте. Бәхеткә ул скутердан төшеп юлны дөрес кичте. Сигналка обязательно должна быть. Сигнал булырга тиеш. Урам уртасында кычкырып булмый бит инде. 25-30 тизлеге белән йөрергә ярый. Артык куарга катгый тыела. Фары янып торырга тиеш. Свет ночью иметь обязательно. Бу акция юлларда куркынычсыз тәртип культурасын формалаштыруда тагын бер адым булды. Мондый чаралар җәяүләрнең хәбәрдарлыгын арттырып кына калмыйча, яшь инспекторларда җавапчылык һәм гражданлык хисе тәрбияли. Юлларда куркынычсызлык, гомуми җаваплылык. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына, Россиядә һәм Татарстанда ватанны саклаучылар елына, шулай ук Мөхәммәд пәйгамбәрнең 1500 еллыгына багышланган Милли моң 10-нчы Бөтен Россия мөнәҗәтләр фестивале булып узды. Конкурсны Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзирәте, Бөгелмә мөхтәсибәте һәм татар мәдәнияте үзәге оештырды. Тулырак Айсылу Миңнебаева сөйләр. Чара гадәттәгечә изге Коръән укудан башланды. Мөнәҗәтләр фестивалендә катнашу өчен 250-дән артык башкаручы гариза биргән. Шуңа күрә тамаша залында барлык кунакларга да урын җитмәде. Конкурсантлар үз чиратларын файда көттеләр. Мөнәҗәтләр фестивале халык арасында татар-мөселман традицияләрен популярлаштыру, татар телен, милли мәдәни мирасын саклау һәм үстерү максатында үткәрелә. Быелгы күркәм мөнәҗәтләр фестивале, Бөтен Россия мөнәҗәтләр фестивале 10-нчы мәртәбә уза һәм шулай ук шуның белән дә бик әһәмиятле Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хәзрәтләренең дөньяга килүенә һиҗри ел исәбе белән 1500 еллык кысаларында да шулай ук уза. Шуңа күрә быел бик истәлекле һәм бик тарихи вакыйга. Татарстаныбыздан гына түгел, Татарстаныбызның районнарынан гына түгел, башка төбәкләрдән дә килгәннәр, Магнитогорскдан да килгәннәр, күрше Хакалла хакы Башкортстанда бар, Ульяннарда да барлыгын биргәннәр шөкер. Һәм шунысы бик без куандыра һәм шатландыра. Яшь үсмерләребезне, яшь балаларыбызны, укучы балаларыбызны күрү бигрәк тә шатлыклы күренешләрдән иншалла. Димәк, бу фестивальнең дә милләтебезнең да, өммәтебезнең дә киләчәге бар дигән сүз. Залда Кукмара, Әлмәт, Ютазы, Яршаллы, Лениногорск районнарыннан, Башкортстаннан, Ульяновскидан конкурсантлар бар. Бәйгедә катнашу өчен 7 яшь һәм аннан өлкәнрәк башкаручыларны чакырганнар. Конкурсантлар соло һәм ансамбль номинацияларында үз осталыкларын күрсәтәләр. Судьялар конкурста катнашучыларның башкару усталыгына, төгәл дикцияга һәм уңай яңгырашына, образлы эштәлекне, интонацияны, репертуарның сәхнә костюмының ислам кануннарына туры килүенә, эмоциональ рәвештә тапшыра белүләренә игътибар итәләр. Дин ул насихат дигән сүз бар бит, аны теге вагаз дип әйтәләр инде. Әмма менә шушы дини вагазны, дини сүзләрне көйгә салып, ул бит менә моң йөрәккә үтеп керә. Менә бу мөнәҗәт, менә шушы вагазны көйгә салып, күңелгә тагы да
тәсирлерәк иттереп җиткерә торган бер инструмент дип карыйм мин моны. Аның географиясе һәм кеше саны артып бара икән, димәк, монда ул оештыру җитәрлек дәрәҗәдә үтә. Һәм инде халкыбызның исламга мәхәббәте артуын да күрсәтә. Мәдинә Шарифуллина Югары Ослан районыннан. Ул хәзинә ансамбле солисты. Дини мөнәҗәтләр аларның репертуарында шактый. Мөнәҗәт укуым минем кечкенәдән, минем бабам мулла булган иде. Мин аны әбием мөнәҗәт әйткәнен тыңлап үскән бала. Мин бу ярышка үзем генә җырлар өчен әйтер өчен килдем мөнәҗәтне. Уларыма тәсбих халам дигән ул бик моңлы, бик эштәлекле мөнәҗәт. Мөнәҗәт гарәп фарсы теленнән Аллага ялвару, дуга, Алла белән яшерен әңгәмә дип тәрҗемә ителә. Фестивальгә килүчеләрнең күбесе шушы асылларны киләчәк буын белсен дип тырыша. Безнең хәзинәбез әле 5 кенә ел булса да, безнең инде бик күп уңышларыбыз. Бик күп җирләрдә инде без конкурсларда катнашып, җиңүчеләр булдык. Без конкурсларга, мөнәҗәтләргә генә түгел, башка төрле фольклор ансамбль без фольклор буенча үзебезнең яшь чагыбызда өйрәнеп калган, үскән, менә бүтән гореф-гадәтләребезне яшьләребезгә өйрәтәсебез килә. Фестиваль җиңүчеләре кыйммәтле призерлар һәм дипломнарга лаек булды. Үз номинацияларында беренче урынны Айдан Хайдаров, Самира Сабирҗанова, Нурсинә Зайдуллина алдылар. Ансамбльләр арасында Сердәш коллективы җиңүче булды. Дуэтлар арасында Бөгелмәдән Сеңелкәш дуэты призер исемен алды. Айсылу Минибаева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнединова сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.